Кул эшләрендә күңел җылысы. Күл ширкене авылында яшәүче Лилия һәм Рәис Хәбибуллиннар иҗат җимешләре турында әнә шулай ди. Төп эшләрендә хезмәт куюларына карамастан, бәйләү чигү, талдан кәрзиннәр белән дә шөгыльләнергә өлгерә алар. Күңел өчен генә дип башланган эштән аерыла алмыйлар хәзер. Тырыш гаилә белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Ишектән керүгә үк өйгә ям истәп торучы шигелгән картиналар күзгә ташлана. Алар әйтерсең лә хуҗабикәнең күз нурын, күңел матурлыгын саклый. Төсле җеп, бисер белән шигелгәннәр дә бар биредә. Бу кул эше белән мавыга башлавымда хезмәттәшләремнең өлеше зур ди Лилия. Шигүче кешеләр дә бар инде, хатыннар, алар менә миңа шундый ошады дип инде бүлешеп, схемалар белән бүлешеп, калган җепләр белән бүлешеп инде. Шигүдән тыш хуҗабикә бәйләү белән дә мавыга, аның чәчәкләп бәйләгән шәлләрен күреп сыкланмый мөмкин түгел. Кызылы да, алтын суы да, төслеләре дә бар. Бу эшкә алыну тарихы Лилиянең бала тапкан елларына барып тоташа. Кызым кичкенә булганда, анарга тыктым пеленкалардан распашонкалар, күлмәкләр, уже пеленка кирәкми башлагачтан әрәм булмасын дип шулардан тыктым инде. Аннан соң анарга дип безрукавкалар бәйли башладым. Бишектә ятканда зрә утырмас өчен әкртен генә шулай җинерләргә өйрәндем. Моңа истәп күптән түгел эпоксид сумаладан төрле эшләнмәләр ясау белән дә кызыксына башлаган әле ул. Әнә шул кул эшләре белән утырганда кышкы озын кичләрнең үткәне сизелми дә ди хуҗабикә. Гаилә башлыгы Рәис тә кул эшләренә һәвәс. Мәктәптә физкультура укытучысы булып эшли ул. Күптән түгел талдан кечкенә кәрзиннәр үрергә өйрәнә башлаган. Анысын илһам килгәндә генә эшләп була ди үзе. Дөнья булган төрле эшләр була, например, мәктәп эшләре була, эшләр була. Алардан бераз бушаган вакытлар, именно шуңа күрә әйтәм, кышкы каникул вакытында мәктәптә бераз гына булса да тынычлыграк була инде. Кәрзин үрү өчен Шималы да үзләрендә. Күптән түгел өй кырыена йомшак чыбыклы тал утыртканнар. Димәк, эзләп йөрисе дә юк. Кыскасы, барлык уңайлыклар да бар. Теләк булганда барысына да өлгереп була ди Хәбибуллиннар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.